шул укуларда Минзәлә районының иң матур бер шигендә, ык буенда булган дип бик тә матур бер авыл. Үскән аның булынында берлегән һәм җиләкләр, баланнар, карлыганнар. Бу авылның исеме булган ди, Сарса Страулы. Кызыбыз Диләфрүзнең туган көненә шушындый бүләк ясарга булдык. Безгә бәхет китергән кыз булган өчен Бәхет кызы дигән исем куштык китапка. Һәм китапта әбиләре бабайларының тарихларын, аның туу тормышы турында кыскача гына мәгълүмат кертергә тырыштык. Бу китап Диләфрүз безгә киләчәктә файдалы булыр дип өметләнәбез. Ул үзенең нәсел ыруын, туганлык җепләрен нык тотыр дип өметләнеп калабыз. Һәр чак үзенең теләге булсын, туганларын белсә, гаиләсен белсә, аның тормышы да нык булыр дип өметләнеп калабыз. Бу китапта мәсәлән безнең Аксубай районыннан башлана ул, Ленарның әби бабайларыннан, аларның тарихы, наратлы кичүзе безнең Минзәлә районының, аның турында бераз түгел, даже күп, чөнки анда безнең минем әниемнең дә әниләре яшәгән, һәм Ленарның да әнисе шул наратлы кичү авылыннан, һәм дә минем әтием Сарса Страулы Минзәлә районының авылыннан, аның тарихы да анда сурәтләнгән. Шулай иттереп, безнең туганлык җирләре Минзәләбездә нигез салына дисәк тә була, үзебезнең Минзәлә районыбызда, чөнки Ленарның әти-әнисе дә, минем әти-әниләрем дә Минзәләбездә танышканнар. Алар танышканнар, кавышканнар, яңадан без туганбыз, бездән соң безнең җимешебез Диләфрүз туды. Кемнең кызы? Диләфрүзгә китап ошады, бик ярата, һәрбер әби бабайларын исемләп белә. Әтигә ошамады. Әтигә ошамаганмыни ул? Рәсем ошамаганмыни? Ә син ошагансың соң үзеңә кызым? Әни? Ошаганмы? Әниләрен бик бәхетле иттеләр, әбиләрне, бабайларны берләштереп, сөендереп, тагын бүләк таптылар. Ягъни кыз алып кайттылар. Ике әби Дилияләр матур исем таптылар.